Әлі кеше генә 90 яшын тутырган Мәсум абый без килгәндә үй каршындагы машинасын караштырып, заправка китәргә җыенып йөри иде. Яшьләрчә җитез генә 20 еллык Жигулиена кереп утырды да шәһәр урамнары буйлап китеп тә барды. Поехали. Ременнәки беләмикме? Җаен туры китереп, абзыйның күңелен төшермәсе итеп кенә күзләр ничек соң дип сорыйм. Үзем минем отличный метеңне дә йөри алам. 11 яшендә руль артына утырган Мәсум ага Чүпрәле районы Иске Задур авылында дөньяга килә. Үсмер вакыты сугыш чорына туры килгәнлектән, ул хезмәт арбасына да бик иртә җигелә. Машиналар аның тормыш юлдашына әверелә. İşte bu benim правый рукам. Вот. Bu bulmasa ben bir nesede bir gecede sırrı almayayım. Потому что bunun bilen oturbada giderim, bütengede varam, bütün işimi işlep duram, ikiregime de varam. Sarıklarda dürtlerini koyup kaçam. Багажнигына. Яшы 90 улса да ветеран дистәләгән сарык кәҗә асрый. Аларга салам пишәнен дә үзе әзерли. Bu piteni siyagı boyundan saptım üzüm, anı kiptirdim. Bunlar kezeler aşarga. Аңа карап торасың да гаҗәп каласың. 50 килограммлы капчыкларны, зур пишән салам тюкларын бер үзе кирпечләр аткан сыман күчереп кенә тора. Балтуар көре булып үссен өчен терлекләренә икмәк заводларыннан сатылмаган ипиләрне алып ашата. Kilosu 5 сум. Вот. Беңа bu буйгытны. Аларны тапа башатам мен. Ату изеретip kana суга салам да изеретip бирәм. Әпәй бик каты крейте. Үнгән Geçmenlerge karangılasılarga karı buygıtны. Шәһәр уртасында торса да Мәсум ага корбанга чалырга дип сарыклар асрый. Байтагын бәйрәм көннәрендә ялгыз әби бабайларга садака итеп тә тарата. Үзем салып укып салып ясап бирәм мен моны. Тапап бирәм аларга. Ömür boyu kişiye buluştu ol. Даже kim Pakmir'dan kile min kişimini bırıp yebergenim yoktur. Oldur nujallıdır, oldur ölüp kiledir, tirilsindir. Bir kaçandan kişinin kiri bırganı yok ol. Şu kadar merhametli kişi ol. Bizim Mesum abi gibi gizgilikli kişi, ulyanda değil bir koyada tabalmıyorsun. Şu kimine kilmesin, hani atamız öldü biz kaldık yetim diyen şekilde. Hele şunun karşısına düştük. O bizi barımızdan karşı aldı. Моннан 15 ел элек Мәсум ага үзе дә 50 елдан артык гомер иткән хатынын соңгы юлга заткан. Балалары белән киңәшләшеп, Флюра апа белән яңа никах укталар. Миңа үземнең двоюродный сестрам туып бирде, аның братының хатыны. Бик оңай булды, яхшы булды. Бабай минем яхшы. Даже рады, что это янда кеше бармытым. Ну, вот так вот. Хәзер инде 15 ел торалар инде. Бер-берсен карыйлар, и мы спокойно как-то, что это янда кеше бар. Гаҗәп калмалы, 90 ел яшәп, Мәсум ага бер генә тапкырда ширләп урын үстенә ятмадым ди. Benim сахар yok. Geregim kayıkkenini bilmem. Davlinde yok. Вот. Mevuşlar bola alarını men işe sanam. Tablet kapkanım yok. 90 yaşında. Мунчаны шәп табына, әле 90 яшендә аркасы пешкинтә табына. Ольга була. Мин идәндә генә утырам, мин алай түгел. Ит ашый, лапша, ши, короче, пешер. Майында ашый. Сливочный майын ашый, катык сет бизер. Ит майлын ашый, ол барсы да полезно анарга. Юк, холестерин юк. Анализдан айтып торабыз, бер нинди холестерин, бер нәрсәсе юк. Изге күңелле кешеләргә ярдәмчел Мәсум ага бүген бала аныклары өчен сөенеп, аларга да булышып яши әле. 4 бала үстердім мен, 4 дамы, 4. Malayım gitti 50 yaşında vefat buldu. Вот. Hazır benim 9 vanugum, 12 pravunugum, 8 gelinim, 7 kiyevim. Biz почти 40 kişi. Әлі де қазірда бітін бізге гіл болышы. Атай бізнекі, әлі де нукларыбызға ақсада бире бірсек. Бұлай да бире. Бик әтәйгә зур рәхмәт прямо. Гомер буе бер хисап изге гамәлләр кылып, дистәләгән мохтаҗларга ярдәм итеп яшәгән Мәсум аганың да башкармый калган бер эше бар икән. Мен тагын үкенетим калды, күпер сала алмадым. Күпер, yol ясаттым. Кабырдан тоттырдым, мәтә саттым. Вот. Күпер ясый алмадым. Bir үкенетим калды күпер ясарга. Вот. Кый казадык авылда иптәшем белән. Күпер салырга исәбем бар иде, акса итмәде. Ветеран 60 яшендә лаеклы ялга чыгуга намазга баскан. Bir көндә калырган юк. Намазның савабы
Первый намаз. Biz ketganda bu yil og'asi Masum abay bizni qabat 10 yildan 100 yillik yubileyina chaqirib sog'lashib qoldi. Amin. Uchrashirga nasib bo'lsin.